bu millet üz-üzüne kirekmi? Мен хәзер җавап бирергә әзер түгел әле. Менә андый сине аңламаулары кулга сукмаймы соң? Без ник шул кадәр булып җибез? Нормально гына җибез. Димәк, җәмәгать сезнең дә миңа мөнәсәбәтегез шундый ук булырга тиеш. Әгәр дә мин сезгә бирәм икән ирек, сез миңа шулай ук ирек бирегез. Менә бу урында без язманы туктатырга да мөмкин без. Бүгенге кунагыбыз талантлы шагыйрь, прозаик, драматург, бик күп премиялар лауреаты Рүзәл Мөхәммәтшин. Рүзәл, менә син инде әдәбиятка балкып, өйрәнчеклек чоры булмаган кеше кебек менә иң матур шигырьләр белән килеп кердең. Һәрхәлдә без шулай кабул иттек. Бу чынлап та шулай булдымы, әллә берәр җирдә кайчып кына өйрәнеп язып яттыңмы? Мин үзем ручкатта башлаганнан бирле шигырь язам дип беләм инде. Үземне, ягъни хәрефләрне аера башлагач, А белән Б-ны мин шунда ук беренче китапларны укый башлагач, ул уку китапларында өч автор минем истә калган. Галимҗан Ибраһимов язбашы белән без үзек Муса Җәлилнең бер шигыре балалар өчен язылган һәм Тукайны. Менә мин аларны укуга, ул китапның ахырында иде. Әлиф Б ише беренче китапларның берсе инде. Шунда ук менә минем беренче алар белән танышкач ук теләк туды, бит сөйләр. Минем дә алар кебек буласым килә, минем дә шулай китапларга керәсем килә дигән. Һәм әкренләп иҗат итә башладым, ләкин минем бәхетемә булгандыр инде ул дип уйлыйм хәзер. Мин бик күп яза идем һәм бик күп җибәрә идем бастырырга. Һәм аларның берсен дә бастырмыйлар иде. Бастыртыра алдым мин беренче тапкыр республика матбугатында икенче курста укыганда гына. Сүз уңайыннан ул беренче публикация минем менә Ватан Татарстан белән, ягъни сезнең газетагыз белән мәдәни җомгада булды. Бер көнне җомга көне иде ул. Шуңа күрә шулай. Ягъни аңарчы язылган, сызып ташланган әсәрләр күп булды әлбәттә. Алар хәзер дә күп минем теге. Мин язып барган бөтенесен. Бастырып бармау яклы күпмедер сугытам да. Менә шагыйрьлек Ходай тарафыннан бирелә дигән сүз бар. Син ничек карыйсың? Мин монда Тукайлар, Җәлилләр, Такташлар өчен әйтә алмыйм инде. Үз мисалымнан чыгып әйтсәм, минемчә, ул әлбәттә ниндидер орлык аяндыр өстәнingә дип уйлыйм мин. Ул шигырь язу, проза язуга гына карамый, гомумән кемдер мәсәлән бик матур кибәнеге, димәк, кемдер бик матур урындыклар ясый, кемдер бик матур күннән эшләнмәләр, бизәкләр ясый. Аларга да Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән кемдер буры бик матур итеп йортларны мәсәлән, личниклар ясый, йөзлекләр. Шуңа күрә әлбәттә барысы да Ходай тарафыннан бирелгән. Һәм мин менә үземнең ишракта язу-сызу эше, менә әле генә санап киткән башка һөнәр ияләреннән, аларның осталыкларыннан ayırıp күрсәтмәсен. Ярый әле менә син иң беренче Җәлилләрнең, Такташларның китабын күргәнсең, югыйсә матур урындык күргән булсаң, син урындык яза булып киткән булыр. Чын шагыйрь синеңчә нинди булырга тиеш? Һәм шигъриятның бүгенге заманга тәэсире бармы? Булса ничек? Чын шагыйрь нинди булырга тиеш дигәнгә шулай ук җавап бирү авыр инде. Аны кем ничек күз алдына китерә, шул кеше шагыйрьгә шундый йөкләмәләр, бурычлар тагы инде. Шагыйрь анда фәлән булырга тиеш, фәлән итеп йөрергә тиеш, тәртибе мондый булырга тиеш, анан һәм бу сыйфатлар укучылардагы дип әйтик инде. Алар кайбер дәрәҗәдә капма-каршы булырга да мөмкин. Менә ул мондый ак булырга тиеш ди, берәү әйтә кара булырга тиеш. Ул күрә монда
жауап беру ауыр. Ғұмумән һәр кеше кебектер инде, беренче чиратта ипле булырга тиеш, намуслы булырга тиеш, күңел яхшылыкта булырга тиеш, барыбер. Ягъни мин үзем шагыйрьләрне, язучыларны шулай башка кешедән аерып күрсәтмәс идем. Ягъни кешегә, бүгенге заман кешесенә үзенең кем булуын, кая баруын, нишләвен аңлаган кеше өчен нинди сыйфатларны күрергә теләсәк, безләрдә язучылар да шулай булырга тиештер инде. Бәлки, белмим бит инде. Һәрхәлдә бүгенге заманда, менә интернет заманында теләгән кеше теләгән фикерен теләгән кайда җиткерә ала. Шуңа күрә монда әйтер идек, әлбәттә, шагыйрь анда шорның намусы булырга тиештер. Әлеге заманнарда, әмма голос эпохи дип. Без аннары кайта-кайта аларның бигүктәге намусы булмаганнарына да төшенәбез вакыт-вакыт. Һәрхәлдә төрле фикерләр булган инде. Бүгенге чорда, тегет әйтәм бит, теләсә кем теләсә каян телефоннан язып җибәрә алганда, ул шулай ук магайн чорның авазы, тавышы була алмыйдыр. Ләкин ул матур итеп фикерләрен үзенең булган матур формада, шигъри калыпка салып, матур рифмалар белән сипләп, матур образга төреп җиткерә ала. Һәм бу магайн менә комментарий язучы байтаклардан аерып тора торган сыйфатыдыр шагыйрьнең. Шо, булай минемчә бүгенге көнне алсак, әлбәттә инде мавыгулар арткан саен, кешенең игътибарын җәлеп итә торган чаралар арта барган саен, моңарчы төп булган күңел ачу чаралары, белем алу чаралары аларның тарая инде аудиториясы дип әйтик. Әйтик, менә 60-нчы еллар белән чагыштырганда, анда кеше нәрсә театрга йөри алган, кинога йөри алган, күпме булган әле премьералар, күпме ни белән күрсәткәннәр, төнге клублар булмаган, телевизор булмаган, интернет булмаган, смартфоннар булмаган, алар билгеле күбрәк китап укуга, гәҗит укуга кайтып калган тормышлар. Бүген ул хәл мөмкин түгел. Шулай да мин безнең шигъриятның, татар шигъриятының хәле бүген бердән начар димәс идем. Аның үзенең укучылары бар. Аның бик тугры укучылары бар үзенең. Һәм ул безнең бүген әле бик күп сәхнәләрдә, бик күп чараларда яңгырый, ишетелә, җыр булып керә. Мин безнең хәл ярый сәләмә. Нәмә үзем тормышыбызга тәэсир итә. Җыр итүчеләр бар. Безнең тормыш дигәндә кемне күз алдына тотасыз инде? Укучыга тәэсир итә, укымаучыга юк. Менә шагыйрь милләт өчен көрәшергә тиеш, халык өчен шагыйрь көрәшергә тиеш дип әйтәләр. Барсы да бер тигез булгач бит инде ул шагыйрь көрәшергә, язучы көрәшергә тиеш түгел булып чыга. Анда колхоз председательләре дәрәҗәсендә үзем шул укытучы да шулай ук булырга тиеш икән. Мин шулай дип саныйм. Һәр кеше үзенең фронтында көрәшергә тиеш, хәл кадәри кулыннан килгәнчә. Мин белән бик күп ниләрне, мәсәлән, принципиаль җитәкчеләрне, алар үзләре менә бренди предприятиедә директор булып утыралар һәм алар мәҗбүри рәвештә бөтен мәгълүмат такталарын ике телдә эшләтәләр. Бу минемчә бик зур көрәш. Синең һәм минем инде анда шигырьдә сөйләүгә караганда, бу практик яктан шулай файдасы күп. Менә көндәлә менә яраклы әдәбият бар һәм югары зәвыклы сәнгати дәрәҗәдәге әдәбият бар. Син кайсы яклы? Мин гомумән әдәбият яклы. Мин үземне шикләмим түгел, дөрес әйтәм. Мин үзем шикләмим. Тегенде әдәбият булырга тиеш, монда әдәбият булырга тиеш түгел дип. Бигрәк тә бүгенге вазгыятьтә безнең әгәр татарча әсәрләр языла икән, ул детектив жанрында, ул хатын-кыз прозасымы, ул нәрсә дип әйтик соң инде. Галәмдәге башка инопланетяннар турындамы, әллә безнең Казан ханлыгы чорында колхозлашу чоры турындамы, аларның барыбер үз укучылары бар. Алар минемчә бер-берсенең укучыларын тартып алмый, ягъни бер теманы яраткан кеше ул. Теге темага кергә дә мөмкин әлбәттә, ләкин мәҗбүри түгел. Ягъни менә Фатих Әмирханның укучыларын дип әйтик. Безнең башка язучылар киметми дип саныйм.
Менә без бик җитди темаларга кирип киттек. Менә элегрәк шагыйрьләр почетта була торган иде бит. Әле безнең чорда да арттан кызлар ияреп йөри торган иде. Хатлар язып була торган иде. Менә хәзер ничек? Шуты мин килгән карап тордым, артыннан йөргән кеше күренмәде. Хатын кызлар белән. Мин бит аларга күренмәскә тырышып башып йөрим. Шуңа күрә алар барысы да тышкы күренешләр бит. Минемчә ул гомум беренчел түгел. Минемчә беренче чиратта мотор итеп үзеңнең эшеңне башкарырга тиешсең. Кемгәдер ул ошарга мөмкин, кемгәдер ул ошамаска мөмкин. Ошаганнар үзләренә ошаганнарын белдерә, ошамаганнар шулай ошамаганнарын белдерә. Ул җәһәттән әйткәндә мин теге игътибардан да бу игътибардан да мәхрүм дип әйтә алмыйм. Менә ошаганын белдерүчеләр күбрәкме, ошамаганын белдерүчеләр күбрәкме? Ошаганын белдерүчеләр күбрәк. Шәп. Хәзер бит ике кешенең берсе шигырь яза һәм үзен бөек дип саный. Менә шул бөекләр арасында югалып калмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сез миннән беләсезме, ниндидер стратегик максатлар турында, стратегик күренешләр турында сорашасыз. Ул сорауларга җавап бирер өчен, ул сорауларга турында уйланырга кирәк беренчедән, һәм аларга үзеңдә җавап тотарга. Мин исә башка кешенең иҗаты өчен җавап бирә алмыйм инде. Үземнекенә килгәндә, минем андый стратегик планнар юк. Тактик планнар дип әйтә. Ягъни мин бүген менә миңа язу сызу эше ошый, мин аны ләззәт алам. Мин нидер фикер җиткерәм кебек, һәм ул кемдәдер кайтавыз ала кебек. Кемнең нәрсә язганы кагылмый. Алай түгел инде. Шуңа күрә теге югалып калмаска дип. Ничек инде? Әлбәттә ул проблема дип әйтергә микән аны? Мәсәлән, бар әле безнең шундый шагыйрьләр, аларны аудиториясе киңрәк. Мәсәлән, Зөлфәт Нәгыймә татар әдәбиятын алсак без. Ягъни ул бүген менә интернет даирәләрендә популярлык казанган, авторларның укучыларын да үзенә аударырга мөмкин, аларга. Һәм ул югары интеллектка ия дип әйтсәң, рәнҗетү була инде, алай түгел. Башка әдәбиятны сөюче, зур әдәбиятны менә бу элитаррак әдәбиятны сөючеләрнең дә яраткан авторы булырга мөмкин. Кемнекедер инде, әмин Найсаган бернеке мәсәлән, аныкы тарырак инде. Ул теге интернет киңлегендә популярлык яулаган авторларның укучылар өчен аңлаешсызрак булырга мөмкин, катлаулырак булырга мөмкин. Бүгенге авторлар, бигрәк тә бүгенге 20 яшьлек кызлар, аларның тагында тарырактыр дип уйлыйм инде мин укучыларын. Шуңа күрә югалып калмау дип һәр кеше минемчә үзенең берничә укучысы бар. Миндә ул шулай хәлдә. Алар 5-6 кеше. Мин шул 5-6 кеше өчен язам. Әгәр дә алардан мин оңай җавап алам икән, бу мине инде канәгатьләндерә һәм мин үземне һич югы зыянлы эшләмим дип саныйм. Шана башлыйм шуңа. Кемгәдер күбрәк укучы кирәк. Идеальме, идеаль түгел, ул минем өчен идеаль булган. Идеальный. Кем өчен дә идеаль булмаска мөмкин. Шуңа күрә монда һәр әдипнең үзенә алдына куйган максаты була бит. Кемдер ул максатына үзгәртә аннары. Башта мәсәлән мин менә фәлән шигырьләр язам диде, әйме? Нары мин менә коммунизмны мактыйм дип яза да, әйме? 90-нчы еллар җитә, мин милләтне мактап язам диде. Әнә насыл шул кала. Сүзләр генә кайберләре үзгәрә. Шуңа күрә монда да инде син әгәр дә менә бу юлдан барам дисең икән, менә бу аудиторияны яулыйм дип әйтәсең икән, син бер төрле шигырьләр язасың. Мен башка төрле аудиторияны яулыйм дип максат куясың икән. Син башка төрле шигырьләр язасың да дип гоманлыгын алам. Менә теге укучы завогы дигән әйбер бар, кайчаганда, бу бик абстракт төшенчә кебек инде. Кайчаганда ана шул завог ниндидер шиле пышлы әсәрләрдә, әйбәт әсәрләргә караганда популяррак була, алар теге халык телендәрәк була. Менә бу нәрсәдән килеп чыккан икән. Менә бу завог белән беренче идарә итеп буламы? Завог белән әлбәттә, ләкин моның өчен тулы изоляция кирәк.
һәм дәүләтнең протектораты теге исәбе тормакта. Әгәр дә без ябылып, интернетларны сөндереп, Барс медианы менә күп хәзер тавышлана торган ябып, язучылар берлеге белән, композиторлар белән берлектә генә әсәрләр иҗат итеп, җырлар, радиодан, телевидениедән шуларны гына тапшырабыз икән. Спектакльләрне шуларны гына күрсәтәбез икән, тулы изоляциядә. Без тәрбияләшәкбез бер буынны. Ләкин шикләр ачылуга һәм кешенең күзе ачылуга без 90-нчы елларга кире кайтачакбыз. Һичшиксез. Шуңа күрә бу мөмкин хәл, ләкин бик авыр хәл. Бүген менә бу ымсындыргычлар күп заманда, әлбәттә, тәрбияләү, тәрбияне төрлесе була беренчедән. Уңай тәрбия, тискәре тәрбия, менә уңай яктан тәрбияләү, менә улай тәрбияләү. Ул катлаулырак. Ләкин шулай мөмкин дип саныйм, чөнки монда кичкенә яшьтән бу Bütün өлешен тәрбияләмәгән хәлдә дә күпмедер өлешләп булса. Мәсәлән, мин кеше үзенең гаиләсендә дәүләт масштабында булдыра алмаган эшләрне булдыра ала дип саныйм. Менә синең иҗатың кызыксындыр инде. Менә үзеңә ошамады ди язган әсәрең нишләтәсең аны? Төрлечә була. Беренчедән мин аларны язам да, һәм күпмедер тотам, сугытам, матбугатта чыгармыйм. Аннары кайтып укыйм, һәм берничә төркемгә бүләм инде. Берсесе аның, мәсәлән, төшереп калдырам, сызып ташлыйм. Икенчесе кайбер кызыклы образларын, җөмләләрен, фикерләрен чүпләп куям, аерым бер нигә минем анда. Кәрзингә дип әйтегәндә, бәлки кирәге чыгар дигән. Запчасть. Бик алардан өстенрәк булганнарын матбугатка чыгарам. Шул матбугатка чыкканнар арасында сайлап инде китапка кертәм. Менә Рүзәл Мөхәммәтшин дә Тукай кебек куеп куйган шагыйрь генә түгел. Син инде теге драматургиядә да, прозада да бик матур киләсең. Шулай да менә хәзер эсселарга тукталыйк әле. Менә инде гадәттә эсселарны ким дигәндә кояшы бай башлаганрак кешеләр язуын без күреп гадәтләнгән бит инде. Менә шуңа күрә Рүзәлнең эссе язуын сәерсенебрәк кабул итүчеләр булды. Шуңа күрә яшь кешенең эссега тотыну сәбәпләре нәрсәдә? Редакциягә эшкә урнашкач, миңа әйттеләр, теләгән теманы бер мәкаль язып китерәләр дип. Мин язып китердем дә, аннары тәкъдим булды. Өйдә айга берне чыгарып барабыз дип инде. Шулай дип кирип китте, анда ул бик мәрәкәле, бик кабахәт әйбер булды, дөресен әйткәндә. Үзенең мәшәкатьләре шактый булды, ул теге башында кылыч кебек тора иде һәр вакыт. Шулай итеп җыелды алар, сон саен биргә тырышсам да, мен сон саен чыкмый башлады инде уллары. Шулай арада төрлеләре бар иде, әлбәттә. Яхшылары, начарлары. Фикерең булганда, бернди вакыйга булганда, һәм синең аңа карата, ул вакыйга карата фикерең булганда, язу җиңелрәк инде. Фикерең дә булмаса, вакыйга да булмаса. Эссе бит инде ул теге журналистика белән әдәбият арасында тора торган рәгыйбер. Бу журналда эшләгән шагыйрьнең журналистикага сыймау нәтиҗәсе булып чыга инде. Бу сыймау дип, белмим мин бит гәҗиттә эшләмәдем. Мәсәлән, гәҗиттең форматының үзгә, анда үзгә төрле мәкаләләр кирәк, анда тиз кирәк, анда корырак кирәк, анда таләпләр. Безнең ул әдәби журнал иде, яшьләр журналы иде. Дип хәзер дә бар инде, хәзер мин генә юганда. Һәм узын гомерле булсын бер тел матбугатыбыз. Менә андый сине аңламаулары булга сукмаймы соң? Ну, беләсезме, әгәр дә аңламаучылар күп булса, хәтта күбрәк булса, аңлаучыларга караганда, ул бер төрле тәэсир итер иде. Шуңа күрә мин бүген менә сезнең тәмле чәегезне эчкәндә ниндидер теге кимсенү һәм рәнҗетелгән хисләр кичермим. Мин үз әсәрләрем яклауга мохтаҗ түгел дип саныйм.
Шуңа күрә, әлбәттә, күпмедер сүтеп җыя инде ул. Мин яшерәсем килми бөтенесен. Тимер бетоннан эшләнмәгән. Аның барысын да кабул итәсең, сеңдерәсең, үзең аша уздырасың, һәм ниндидер нәтиҗәләр чыгарасың, әлбәттә. Шул, андый вакытта әзрәк пик тә язасы килмәгән вакытларда була инде. Менә хәзер мин бер 19 яшьлек бер егетнең тиле үсмер язмалары дигән әсәреннән берничә сорауны укыйм. Менә шул сорауларны ихтибар белән тыңларга һәм шуларга җавап бирергә кирәк. Хәзер тәгаен әйтә алмыйм. Мин милләтемне яратаммы, әллә күрә алмыйммы? Татар булып тууым бәхетемме, әллә каргышыммы? Миңа кирәк булган милләткә мин кирәкме, әллә юкмы? Һәм гомумән бу милләт үз-үзенә кирәкме? Менә бу сорауларны 19 яшьлек үсмер, 19 яшьлек егет дип әйтергә кирәк инде. Язган ул егетнең исеме Рүзәл Мөхәммәтшин. Менә шушы сорау 19 яшьлек егетнең сорауларына бүгенге Рүзәл Мөхәммәтшин ничегрәк җавап бирә алыр иде икән? Рәхмәт, бик кызык сорау булды бу. Чөнки язганнан бирле мин аны карап беренче тапкыр куркып чыктым югыйсә. Бу игътибар иткән юк иде әле. Бу иярә торган сорау менә бу сорауны менә мин үземә бирә башладым. Менә мин дә хәзер сине укуыңда тыңладым. Мин бу сорауларның беренче икесенә җавап биргәнмен. Ягъни татар булып тууым минем бәхетем. Берсен сөйдер аның? Бәхетемме, бәхетсезлегемме? Яратаммы? Мин үз халкымны бик яратам. Һәм минем татар булуым ул минем бик зур бәхет. Менә калган икесенә мин хәзер җавап бирергә әзер түгел әле. Ләкин динамика бар, күрәсең. Сорауларга җавап табылып килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гомер бирсә, бу сорауларга да җавап биреп бетереп булыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә гомер биреп бетермәсә инде, миннән соң кемдер бәлки җавап бирер. Шулай да менә бу сорау нилектән барлыкка килде микән? Бу милләт үз-үзенә кирәкме дигән сорау. Ул сорауны мин бүген дә бирә алам. Нилектән килгәнен мин көне сәгате белән хәтерләмим инде. Гомумән минемчә, менә карагыз, безнең соңгы беренче ел эчендә генә дәйме күпме вакыйгалар булып узды. Менә бу милли сәясәт җәһәтеннән, тел сәясәте җәһәтеннән бик күп вакыйгалар. Шунда без үзебезне ничек тоттык, үзебезне ничек күрсәттек. Шуның менә кайта авазы һаман кабатланар килә. Biz нинди фикерләр әйтәбез бу хакта? Без бу хакта нәрсә әйтүгә карамастан балаларыбызны ничек тәрбиялибез? Кая алып барабыз аңа, нәрсәләр күрсәтәбез, нәрсәләр тыңлатабыз? Мен шуларны күзәткәннән соң туган сораулар, шуңа күрә табигый 19 яшьтә хәзер мен 10 ел узганнан соң мин әле әйтәм бит, бу сорауга бүген җавап бирә алмыйм. Бу һәркемдә туарга тиешле, һәр татарда туарга тиешле сорау бер карасаң. Менә бүген бер дәүләт, бер халык, бер милләт, бер дәүләт, бер милләт, бер дин дигән әйбер бара. Шулай бит. Менә бу шуқандыру сәясәтенә ишарә кебек күренмәме сиңа? Юк, мен безнең бүген күбәйгә шуңандырак куркыта. Бу дәрәҗәдә кисәтү монсы бөтенләй хафага салырлык әйбер. Менә хәлбукига күчәбез инде. Хафалар турында уйлаганда менә монда бу әсәр миңа бик ошады. Бу үзенең ачыктан-ачык язылуы белән, ихласлыгы белән һәм һәрбер әйбер үз урынында ул тормышның бәләкәй генә фрагментлары алынган теге темпны тоту өчен кирәксез җөмләләрдән азат әйбер. Бу инде теге бик әйбәт әсәрне конспекты кебегрәк тоелып китте. Менә бу. Менә монда мин дөрес аңлаган булсам, теге нәрсәдер эшләргә, әйтик, менә шу халкының бәхете өчен
Яки анда милләтнең менә хәтта менә шу без сөйләгән проблемалардан аны тартып алу өчен нәрсәдер эшләргә сәләте һәм теләге булып та үзенең сәләтенә куллану таба алмый йөргән җәмгыятькә үзен кирәксез итеп санаган кеше турында кебек. Мин ялгышмындыр бит? Юк, син ялгышмыйсың. Гомумән бер укучы да ялгыша алмый. Әсәрне укыганда, чөнки мен әйткән идем инде бер юлы һәр әсәрнең минемчә ким дигәндә ике авторы бар. Берсе ул язучы булса, берсе ул укучы. Һәм менә син бер әсәрне укысаң, син аннан бер төрле фикерләр алып чыгачаксың, мин икенче төрле укып чыгачакмын, Мәгълүм апа өченче төрле. Берләр алачак. Шуңа күрә синең вариантың белән мин килешәм, ул миңа шул. Менә бу әсәрдә иҗат кешеләренең әлрәк мәйләбрәк утырган чакларда тасвирлана бит инде. Менә теге бүтән шайтан түбәтәй киеп, иншалла дип йөргән дәвердә менә шул вакытларны сурәтләүнең кирәге бармы? Мин бит андый зур максатлар куймам. Ягъни мин аны язганда әлбәттә әзрәк беренче форма белән уйнап аласы килде. Әзрәк чөнки гел төсле генә язу, демәк төрле авторлар кылмый, гомумән һәр язучы, һәр кеше әсәрдә булырга тиештер дип уйлыйм. Форма белән әзрәк уйнап аласы килде. Һәм әзрәк җәмгыятьне кытыклап карыйсы килде. Ансын мин теге яшермичә әйтәм. Мин инде аның кытыкка тәэсире бу кадәр дип уйламаган инде. Ну шулай да ләкин анда бит беренчедән әгәр дә мәйләп алу турында дип уйлыйлар икән, укыйлар икән, бер үк шулай булсын. Гәрчә минем өчен автор өчен һәм укучы өчен хәтта митараны укганда кеше әсәр башка бер турында кебек. Шуңа күрә теге шайтаннар түбәтәй кияме, түбәтәен салалармы, алар нәрсә ничек? Беренче минем анда бит ничә вакыйга, хикәя, бер 5 хикәя икән анда. Әйме? Шуның икесендәме, өчесендәме автор үзе салмыш. Хәләттә берсесендә ул үзе эчми. Ахырдан бөтенләй ойны белән бетә. Ягъни анда студентларда тулай торакта, мәсәлән, диалог булып ала, мин үзем ул диалог бик ошый теге. Карагыз, мен тулай торакта торалар егетләр. 4 егет бергә тора, һәм алар, кстати, пидорасия дип атыйлар үзләрен тулай торага. Үзләре торган бүлмәне дәүләткә кизәнмиләр. Вот. Үзләре шай-шай. Һәм без чыннан да шай-шай ярайбыз. Сән яшәргә. Вот. Бер-беребезне әйтеп, стебат итеп, мускалап, шулай яшәде. Вот. И мында алар нитәләр. Анда шундый диалог бар. Безнең шул кадәр булып чыгыз. Илнур исемле персонаж әйтә, нормально гына яшәбез. Без дөньяны бизеп җибәрдек. Оттан без бер кайчан уйнарбыз дигез әйтә. Байта уйнарбыз ди. Лирик герой әйтә. Һәм дөньяның чын йөзен, әле генә син дөньяны бизеп җибәрү өчен чыктыр, турда син. Һәм дөньяның чын йөзен күреп исебез китә ди. Һәм соңгы хикәядә әнкердә анда менә нәкъ шундый вакыйга. Ягъни ул футбол чөнчелдә булган без. Ягъни футбол узган елның җәендә инде ойнаган, утырган, тормыш корган, дөньяның чын йөзен күргән кешесеннән бар вакыйга һәм аның бераз гына булса да, һич үзенең гаиләсе эчендә генә булса да, вазгыятьне үзгәртергә тырышу белән бетә. Шуңа күрә белмим теге Юк, менә мин әсәрне аңладым. Менә шундый каршы ана шул ишү мизгелләре кермәсен дип әйтүләр. Менә
анда утреш мезгиллер кирмесин шундайрак деп айтышулар да бар өтүндө. То есть Конфликт шундан килеп чыкты. начар әйберләр кирмесин деген сүзне минем үзем дә ишеткән бар. Мин мәсәлән теге вампирлар турында нәрсәләр язам икән, минем вампир анда кирип сүт ишеп чыгып китә алмый бит инде. Ул каны эчәргә Ана тиеш. карагыз, мен нәрсә әйтим мин. Сез минем позицияны әле генә ишеттегез, менә мин алдан ниде алдагы сорауларга үз фикеремне әйттем, кешенең ничек уйларга һәм ничек яшәргә хукукы турында, әйме? Ягъни мин кеше теләгәнчә яши ала, теләгән әйберсен ашый ала, теләгән әйберсен эчә ала, теләгән әйберсен укый ала һәм аңа теләгәнчә фикер белдерә ала диде. Әгәр дә минем башкаларга карата фикерем шундый икән, минем башкаларның миңа карата фикере нинди булырга тиеш дип кабул итәргә мөмкинме? Димәк, җәмәгать, сезнең дә миңа мөнәсәбәтегез шундый ук булырга тиеш. Әгәр дә мин сезгә бирәм икән ирек, сез миңа шулай ук ирек бирегез. Менә бу урында без язманы туктатырга да мөмкинбез, чөнки мин сезгә ирек бирәм, сез миңа ирек бирегез дигән сүз язучының бу чынлап та яхшы әйбер. Ләкин туктата алмыйбыз, чөнки синең иҗатың әле шигърият белән, проза белән генә бетмәй. Менә син әйбәт шагыйрь да, проза да бик шау-шу тудыра торган бик яхшы әсәрләр иҗат итәсең. Һәм шул ук вакытта драматургия өлкәсендә дә бик матур эшләп киләсең. Менә бу бер карасаң, берәүдән шагыйрь да чыкмый, драматург да чыкмый, берсе дә чыкмый. Ә синең бу үч жанрында кулашларга маташуң бу нәрсә? Комсызлыктан киләме? Hayır, şulaydır o. Birinci şartta. Yok, şunlukta bilesin bu нәрсе. Алай кеңейіп кетіп өзімні суретлеу тарафдары түгел. Қазір міне искәріп бітірмеске мүмкінмін. Әлі Лопе де Вегада ол, әлі Кальдеронда ол айты, менің үшін дейі жанр ол сауыт dey, міне шайнек кебек біздің. Или не кебек, міне шұқырлар кебек. Жанр менің үшін сауыт. Ішіне мен олардың қарбірсінің шиғыр салам дейді. Яғни, мындай ғайлана, мындай ғайлана. Проза ғайланашек, драматургия ғайланашек, бетсіге. Ләкин аның сыйықшасы деп етегенде, міне алдағы сұрау білінді бейлеп, ол шиғыр. Менімше шолай. Шоға көре мен өзімін әгер де қалық көпсінмәсе, оқушылар көпсінмәсе, шағылы білгілерін. Шолай оқ мен өзімнің өлішше негізде маған қанағаттар прозымнан. Но әміне драматург деп атарға өзімді менің тіл шейләмей. Дұрысын әйткенде, мен өзімді бик нашар драматург деп саным. Не үшін? Мен чөнки өзімнің әсәрләрімнен риза түгел. Мен Туфановның мархумның сүзләре бар иде, әлбәттә, ол драматургия турында сөйләгәндә. Әйтә тұрған болған дұрыс. Мен өзім ишетмәдем, кыша шагында ишеттем. Суга кірмеші жүзірге өйрәнеп болмайды. Ол жәхәттен бәлки тәжрибе боларак алар керек булгандыр. Мен не турында айтам мен анда? Әкият Курчак театрында барган пьеса турында, Нижникамский турында, доктор Шикинчерек. Ансын мен начар әсәргә санам. Вот. Турда сөйләшеп истерсез. Шу мен шын дип әйтергә рөхсәт. Ниде ол біне ол шиғрият менен тақташта. Да, еме ниндидер бір драматургиядағы болған кемшіліклерін структурадағы аны шиғыр қаплай. Метафора қаплай, образ қаплай. Ниде ол сөйлем тілілен барған әйбірді алай қаплай олмай қамсин сәхнеден қарап отырғанда, ол биге орай бар өзіме қарап отыру. Оны көресің, анда қалай кеткен, анда қалай кеткен, анда деп. Әлі бігірек анда режиссер нешек аңылай, артистар нешек сөйлей, сөздерін бұтырған кенер, аған нәрсе. Шуға көре шул. Герче хақылы драматургия білән шұғылану, менің үшін тәжірибе болды, һәм мен ұқтыларымды көріп, әлбәтті тілер едім, бұл өлкәді де бірақ қашан яқшы әсер болдырырға. Бүгін мен ол исемді көтер алмайм. Мене теге Әңгәмәт Набаевның бір сөзі бар, қойнар үйрәклі шағирләрнең кесәсендә драматург ята деген. Драматургия белән шөгыльләнү син үзеңә нәрсә бирә? Беләсезме нәрсә? Беренчедән все-таки дип уйлыйм мен беренчедән. Ну, шәхсән минем очракта ул менә мин шигырь язам. Ну, хәзер
көбірек яздым деп айтар керектір енді. Чөнки бүгін менің үшін ең қызыклы жанр язучы буларак хикаялар. Мен бик көп хикаялар укырга тырышам, язуга әзрәк әлбәттә. Менә мин жаным шуңа яткан вакытта. Теге ул бәлки дөрес фикер дә түгелдер. Бәлки мен бик тә бердер дә, бәлки минлегем дә бардыр. Бәлки барным да күтәрелеп киткәндер. Ләкин аерым бер вакытка җиткәч мин шигырьне яхшы белә башладым, тоя башладым. Аның өчен мин беләм, аның рифмасы булырга тиеш, аның образлары булыр, һәм метафорасы булырга тиеш. Һәм мин шигырьне бик җиңел, теләсәм бик җиңел ясый алуыма инандым үземне. Һәм шул ук вакытта үземә сорау бирдем. Бу менә чын шигырь булачак. Булай ясалган әйбер. Һәм аны укучы аермаячакмы. Шуңа күрә андый вакытта менә әз генә дидем инде мин үземә. Мөмкин иде әлбәттә, мин вариантлар бар иде анда. Формалар белән уйнап карарга, безнең бигрәк тә менә бу Төркия әдәбиятының урта гасыр әдәбиятлары белән яңадан барлап алдым мин үзем өчен. Андагы формаларын, андагы жанрларны, хәтта чит ниләре белән беренче чиратта инглиз шигъриятендәге ирекле формалар бар бит инде. Менә безнең 60-нчы елгы шагыйрьләр шуяк мавыгып алган. Мин аны шуяк ясалмалыкның бер рәвеше икән, аңладым үзем өчен. Форма үзгәртүдән эчтәлек үзгәртү. Үзем өчен. Ягъни ясасым килми минем охшыйлар. Мин ясасым килми. Мин шигырьне дип күрмим. Минем шигырьне күрәсем килми. Минем охшыйлар авторы буласым килми. Шуңа күрә тегендә мин төкәндем дип кенә. Шуңа мин калдырдым, булай итеп. Менә гәрдә каяндыр нәрсәдә бер орлык төшсә, мин аны шигырь үстереп бетерәм әлбәттә. Нидә үземә менә кызык булып китте инде хәзер хикәяләр әйткәнемчә. Һәм шул вакытта драматургия инде. Ансы параллельно бардылар. Чөнки мин яшәргә нитәргә батырга җыенмыйм, драматургиягә мине колагымнан тартып кеттеләр. Ул Брачилда башланды, хан кызы турындагы тәрҗемә итәргә биреп театр. Анда читкалар уздырып, ягъни мин анда күрә башладым инде бу театр дөньясының менә аркы ишектән кереп нәрсә булган. Шул Нияз Игъланов, Фәрит Бишәнтәевләр, кемнәр, Рөстәм Абыйгалиев, Южиков театры, Рахил Абизайдулла, алар күп булды инде. Алар бөтенесе тартып киттеләр. Һәм кулактан тартып үстерергә тырыштылар инде. Алай да мин үземне фикерләрне үсмәдем дип уйлыйм шул. Иде калдым. Шул һәм аның әлбәттә яхшы гына бонусы бар. Драматургияның ул гонорары башка жанрларга караганда күбрәк һәм зуррак була. Ансы да теге язучы өчен бик зур әйбер. Һәр хәлдә мин белән мәсәлән без бүген Шекспир дәрәҗәсендә йөргән Нақыйга исәнбе. Ул чынында бик зур. Булган сен. Тәтештидереп булмый, ул бик зур драматург да әле. Аерым алганда. Менә аның әйтә торган сүзе булган. Әйтә торган сүзе нәрсәме? Мин шулай теге кеше ашагына ишеттем, үзем укыган булмады. Ягъни ул әйтә торган булган. Минем төп эшем менә бу. Сүзлекләр төзү, энциклопедия, фольклорны өйрәнү. Драматургия тормышны алып барырга ярдәмлек кенә. Шагыйрь, язучы аш булырга тиеш дигәнрәк сүзләр бар. Маңа ничек карыйсың? Ул безнең менталитетка шулай салынган. Ягъни без дип бишара булырга тиеш. Дип аулия дәрәҗәсендә теге фәкыйр аулия булырга тиеш дип безгә аны гомер бакый сеңдереп килгәннәр һәм кем белә, бәлки ул сүзләрдә хаклык бардыр. Бәлки теге аш кеше
Ул күпкә ихласрактыр, әйме? Ул күпкә ялангачлыктыр дөнья тормыш алдында. Һәр хәлдә без мәсәлән соңгы елларда бар мисаллар, Эдуард Мустафиннар, мәрхүмнәр инде күптәнге. Мөдәррис Аграфов бигрәк тә. Без аларга шул Топай шагыйрьдә күргәнбез һәм чыннан да алар бик зур шагыйрьләр булып. Безнең хәтеребездә саклана һәм аларның бик зур әдәби мирасы бар. Шул ук вакытта теге ачлыкның ни дәрәҗәдә ачлык, ни дәрәҗәдә тегендә нимә икән? Менә мөдәррис ул гомумән дөньядан ваз кичкән кеше булган. Шул ук вакытта, шул ук чорда бик якын дусты яшәгән. Зөлфәт мәсәлән нимә? Ул редакцияларда эшләгән, ул теге аның ачлык дәрәҗәсе әгәр дә аш булса да, мин аның берсендә белгән күргән кеше түгел. Мөдәррислек хәле булмаган иде, ләкин шигъри куәсе ягыннан, иҗаты ягыннан бер дә алардан ким түгел. Аннан ким түгел. Гомумән бик шәп шагыйрьләр барса да. Шу безнең бер дә аш булмаган. Дәрдемәнд бар. Дәрдемәнднең соңгы еллары турында әлбәттә төрле имеш-мимешләр инде. Аштан үлгән дә диләр, ләкин менә удахи әсәрләрен язганда ул дәрдемәнд булмаган бит. Шу борынгырак чорга килсәк инде, анда менә бу безнең сарай шагыйрьләре, алар шулай ук дахи әсәрләр калдырганнар һәм сарайда хезмәт иткәннәр. Шуңа күрә бу беренчел микән дигән сорау бирәм мин. Анда чыннан да физик ачыгы турында сүз бара микән? Әллә рухи ачлык турында, әллә менә бу ялангачлык турындамы дөньялык алтында? Синең дөньяны аңлауга, аңлатырга тырышу, синең күңел күзең белән күрү микән? Я, менә түрәләр әйткәндер кебек тоела, гонорар төләмәс өчен. Аннан соң аш кеше бит инде ул иҗат турында уйламаска да мөмкин. Аш кеше ул иң беренче чиратта туклык туюу турында уйлый. Бәлки. Теге ул бит ачлыкның төрлесе бар. Безнең чынлыкта инде бүген инде аш кешеләр турында сөйләү мөмкин иде. Безнең эшләгән кеше барбер үзенекенә ирешә инде. Мин совет чорыннан бирле күпмедән микән, 50нче еллардан башлап микән. Бер генә мәсәлән урамда яшәгән шагыйрьне белмим. Аларга дәүләт фатирында биргән, алар профессиональ язучылар булып та утырганнар. Вот шул ук мөдәррисең дә аның. Ул бит инде гел фатирсыз калган кеше түгел. Һәм бирәсен биргән. Шуңа күрә эш минемчә әйтки. Индидер бер умырткадан тора. Ягъни әгәр дә син әсәрләрне сөйли аласың икән, әгәр дә син сыйфатлырак итеп эшләргә тырышасың икән, әгәр дә син эчке иманың бар икән ниндидер. Ул барыбер теге нәрсә кию, нәрсә ашау, нәрсә эчүгә бәйле түгел дип саныйм. Нәрсә чыгарыңнан чыгара? Нахак, яла. Ырым-шырым гороскопларга ышанасыңмы? Юк. Социаль сетьләргә карашың. Оңай. Алтын балык тотсаң нәрсә сорар идең? Кыздыра башларым. Алтын балык. Жәлләмәс идең. Юк инде. Яраткан фильмың бармы? Күп. Шулар арасында иң менә берсе. Соңгыларының дурак Юрий Быковның. Яраткан актрисаң? Юк, алай юк. Килгәнең өчен, әңгәмә өчен зур рәхмәт, Рүзәл. Тормышыңда да, иҗатыңда да уңышлар гына көтеп торсын. Без инде барыбыз да, укучылар да мөгаен шундый ук теләктәдер. Әгәр Рүзәл сезгә ошаса, аңа теләкләрегез уңай булса, лайк куярга онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Фикерегез тискәре булса да лайк куйгыз. Искенлеге өр яңадан дигән искелеге белән танышма. Мин бу чорга ялгыш килеп чыктым. Киләчәккә үтеп барышлый. Күпме йөртеп, яңа көн каршында элмәкләнеп калгач юлларым, мондагы бар кичерешем минем. Баш авырту булды, нибары. Зурмыни соң дәгъвам,
күнәр идем, янар таудай дәррәү уянып, жанға ташқан қайнар хисләріме ихтияжы болса дөньяның. Әмма җирне җырга күмгән чакта чырайыма көннәр канырды. Әрну тулы мәхәббәтем итеп, бар галәмгә нәләт яудырдым. Нәләт! Нәләт! Табут сыман қысып қойды дүния. Асты-үсті күшкә үзләштем. Баш ұшымда зыр әйләнді идем. Һәм түшәмгә тамды күз яшем. Тиле хисләр авызлыгын жуеп, мин генәме юкка җилкенгән. Ил күзендә жылы сүнгән чакта, салкын җырлар тансык ил көнгә. Тиле хисләр авызлыгын жуйса, көтмәгәндә туфан кубарыр. Мондагы бар яшәешем минем. Баш авырту булды, ни бары. Шул сырхаудан мәңгелеккә арынып, җиңел атлап киткән бер көнне тол хатынга охшап калыр дөнья. Бушап калыр. Табут шикелле. Меңәр йөрәк куырылып куяр. Әллә аңлап, әллә аңышмый. Мин бу чорга ялгыш килеп чыктым. Киләчәккә үтеп барышлый.